Юрата зашичмайялма. Муза, Чаваш челги бурчухне, тенже путмейнде. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тел тапшыуын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыру татар музыка сәнгатының үткән юлы. Республиканың бүгінгі музыкаль дөньясы һәм яңа музыкаль проектлар хакында. Татарлар моңлы халык дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Милләтебез элек-электән җырга моңга сәләтле халык. Ул җырларда без ерак җырлар тавышында бүгенге көннәр хәңгендә ишетәбез. Шунысы кызык, нинди генә моңлы халык булсак та, татарларда профессиональ музыка үсеше 20-нче гасыр башына гына барып тоташа. Аңа кадәр музыкаллелек халык аваз иҗатларында гына чагыла. Әйдәгез, моннан 100 ел элек булган милли музыкаль тормышны күз аллап карыйк әле. Әйткәнебезчә, татарларда сәхнә музыкасы 20-нче гасыр башында барлыкка килә. Ул бай халыкчан материалга нигезләнеп, күрше халыклар мәдәнияте йогынтысында формалаша. Мөселман дин әһелләренең каршы булуына да карамастан, халык җырлары концерт залларында, ярминкә һәм кичәләрдә яңгырый башлый. Думбыра, кубыз ише милли уен кораллары урынына гитара һәм гармуннар килә. 1921 елның декабрендә Тосырның халык мәгарифе комиссарияты карамагында гыйльми үзәк барлыкка килә. Әлеге үзәк республикада фән, мәгариф белән бергә сәнгати эшчәнлекне дә алып барырга тиеш була. Шулай итеп, гыйльми үзәктә музыка комиссиясе төзелә. Комиссия составына ул чорның танылган композиторлары Солтан Габәши, Василий Виноградов, Салих Сәйдәшев һәм Газиз Әлмөхәммәтов кертелә. Музыкаль комиссияның эшчәнлеге нәтиҗәсендә шактый күп милли музыкаль әсәрләр иҗат ителә. Мәсәлән, Василий Виноградов 1921 елда симфоник оркестр өчен татар сюитасын яза. 1924 елда Җиһан музыкаль картинасын иҗат итә. 1925 елда Солтан Габәши һәм Газиз Әлмөхәммәтов тарафыннан язылган Сония беренче татар операсы дөнья күрә. 1925 елда 15 татар һәм башкорт халык көе языла. 1928 елда исә аларның саны 50-гә җитә. Комиссия шулай ук шәхси затлардан да музыкаль әсәрләр җыя. Барлыгы 250 татар мотивы тупланган ноталар җыентыгы сатып алына. Шулай итеп, гыйльми үзәк татар музыка дөньясын яңа баскычка күтәрүдә шактый күп эшләр башкара. 20-нче гасыр башындагы кебек үк бүгенге көндә дә татар музыкасы дөньясы гөрләп тора. Төрле кызыклы проектлар, фестивальләр, концертлар уза. Бигрәк тә яшь башкаручыларга юл ачу өчен шактый күп эшләр эшләнә. Шундыйлардан Калеп яңа буын җыенының иң масштаблы проектларының берсе булган безнең җыр иҗат лабораториясын атарга була. Бу көннәрдә әлеге лаборатория яңа сезонын игълан итте. Шул уңайдан Сәйдәш мәдәният үзәгендә иҗади кичә узды. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Җырны гадәттә эш иҗатчы тудыра, шагыйрь, композитор һәм җырчы. Безнең җыр иҗат лабораториясе әнә шушы төр сәнгатьчеләрне бергә җыеп, яңа иҗат җимешләре тудырырга, халкыбызның мәдәни мирасын баетырга уйлаган. Безнең җыр, әлбәттә, ул Калепнең иң масштаблы һәм иң нәтиҗәле проектларының берсе дип әйтергә кирәк, чөнки монда күпме шагыйрь, композитор бер-берсен тапты, ә Калепнең гомумән беренчел максаты да шул иде. Яшьләрне бер-берсе белән оештыру, таныштыру һәм инде яңа ниндидер иҗади әсәрләрне тудыруга әйдәү. Һәм безнең җыр ул максатчан шушы бурычларны куйды һәм әлбәттә инде менә без анализлагач шушы 2 ел эчендә бик күп концертларда шушы җырлар яңгырый, ишетелә һәм алар кирәк, алар чыннан да тамашачысын тапты. Безнең җыр иҗат лабораториясенең яңа сезоны башлану уңаеннан оештырылган очрашу кичәсендә без дә булдык. Казан мэриясе тарафыннан уздырылучы әлеге чара быел 2нче тапкыр үтә.
Көтелгән очрашу дөресен әйткәндә һәм әлеге очрашу интригага корылган. Чөнки без менә командаларны, әлеге проектның командаларын шубага салып билгеләячәкбез. Аны ничек дип билгеләргә, ничек дип шубага сайларга без бу турыда бик озак дөресен әйткәндә уйландык. Төрле формуларын һәм ахыр нәтиҗәдә менә шундый безнең процесс булачак. Җырчыларыбыз башта шубага салып инде шагыйрьләрне сайлап ала. Аннары шагыйрьләр композиторларны сайлый. Шулай итеп безнең инде бер команда туплана, алар 16 булачак бу проектта быелгы сезонда. Һәм инде композиторлар учратында шушы шубага форматы белән бетегенде сайлап алалар җырның булачак җырның форматын һәм жанрын, формасын дип әйтегенде. Былтыр шушы рәвешле 32 яңа җыр туган. Аның 20се финалга үтеп, гала концертта, аннан ары бик күп тамашаларда яңгыраган. Безнең җыр фестивале ул безгә яшь композиторлар, яшь шагыйрьләр һәм яшь җырчыларга үзара аралашу, дуслашу мөмкинлеге бирде. Һәм без әлеге проекттан соң чыннан да бик тыгыз элемтәдә бергәләшеп иҗат итә башладык. Проекттан соң да безнең танылган, популярлашкан җырларыбыз бик күп туды. Быел да мин нәкъ шул максат белән әлеге проектка килдем. Бөтен кеше дулкынланып, нәкъ менә шул жанр төрлелеген, нинди жанр шубагада эләгәчәген дулкынланып көтәм. Чөнки әгәр дә син гомерендә бер тапкырда иҗат итмәгән жанр сиңа эләксә, бу шулай ук комфорт зонасыннан чыгу булачак. Һәм үзеңне яңа жанрларда сынап карау булачак инде. Бирсен Ходай, табадан төшкән әлеге җырлар тамашачы күңелендә үз урынын тапсын. Әле озын-озак еллар мәртәбәле сәхнәләрдә яңгырасын. Татар профессиональ музыкасы тарихын барлауны дәвам итик. 1905 елга инкыйлабтан соң татар музыкасы берничә юнәлешкә бүленә. Халыкта киң таралган җырларны үзенчә башкарып пластинкалар яздыручылар да була. Шул рәвешле беренче йылдызлар барлыкка килә. Камил Мытыгый, Мәрьям Искәндәрова һәм Нәфисә Познякова. Моннан тыш оркестрлар җыеп симфония музыкасы уйнаучылар да була. Алар татар музыкасының Европага йөз тотып үсеш алуына өтәргеч бирә. Шул ук вакытта халыкта да җырлар туа. Алар популяр булып китә. Халыктан чыккан авторларның исемнәре әле һаман да онытылмый. Булар барысы да татар музыка тарихының әһәмиятле өлешен тәшкил итә. Чыннан да татар халкының җыр хәзинәсе таң калырлык бай һәм гаҗәеп төрле. Моң безнең күңелебездә. Илхам Шакиров, Хайдар Бегичев, Рашид Вахапов, Рафаил Ильясов, Әлфия Авзалова, Флора Сулейманова һәм башка бик күп легендар дахи җырчыларыбыз милли моңнарга тугры калып, гореф-гадәтләргә таянып иҗат иткән шәхесләр. Халкыбызның гасырлар буена тупланган милли хәзинәсен киләчәк буынга тапшыруда күп хезмәт куйганалар. Әлеге исемнәр татар мәдәниятенең алтын фондын тәшкил итәләр. Бүгенге көндә дә аларның һәр кайсы сәнгатебез күгендәге мәңге сүнмәс якты йолдызлар булып балкый. Заман җырчыларының күбесе иҗат юлларын әлеге шәхесләрнең җырларыннан, аларның иҗаты белән танышудан башлый. Яңа җырлар иҗат итү белән бер рәттән алтын фондыбызны тәшкил иткән ретро җырларыбызны саклау да бик мөһим. Тәртип ФМ радиосының барлык эшчәнлеге дә шуңа юнәлгән. Радиода ишетү бер нәрсә, әле безнең бит исән сау җырчыларыбыз бар, Аллага шөкер. Менә үткән белән көткән арасында күпер салабыз дип әйтәбез бит инде без. Без аны радиода гына түгел, сәхнәдән дә күрсәтергә булдык. Җырчылар хәзер бик күп бит. Ни кызганыч, алар элекеге җырчыларны кайберләре ишетеп дә белмиләр. Монда инде мәгънәлеләре, монда иң-иңнәре җыелган дип әйтәсем килә. Чөнки концерт менә Шамил абыйлардан башланса, Әхмәт җанатлардан, ул балалар филармониясе белән тәмамлана. Балалар белән күпернең бу башында алардан килгән хәзинәне кабул итеп алучылар бар, Аллага шөкер. Һәм шул күпернең баганалары булган җырчылар бар. Әлбәттә, бер концертка бөтенесен дә җыеп бетереп булмый. Үпкәләүчеләр дә булды. Без аларга инде аңлаттык, бу әле безнең беренче концерт. Һәм һәр концертта төрле җырчылар, алар безнең әле Аллага шөкер бүгенгә күп катнашачак һәм тамашачы кабул итер, яратыр дип уйлыйм. Кабатланмас моңнар концертына билетлар санаулы көннәр эчендә сатылып беткән. Бу да тамашачының халкыбыз моңнарына сусавын күрсәтә.
Резала Катусыны бар, жетекші. Мені шақырғастан, мен бек тілеп келем дейбім. Білесіз мен үшін? Мен болашақтан оқи бет, радиоға қашы. Не үшін дегенде, мына ағизел асып бет, не бет? Тегияғы Башқұрстан, бұяғы Татарстан. 2 сағат елек, башта біз тыңлайлық Башқұрстан артистлары, Фарида Кудашеваларына, Бәхти Гайсынларында, Әл-Фарид Сұлтановлар, һәм башқа жыршыларын тыңлайдық. 2 сағаттан соң Татарстан радиосын тыңлайдық. Ол шағында телевизорлар жоқ енді. 2 ауылға, 3 ауылға бір телевизор бар енді. Радио бізде бар еді. Ол әр уақыт ішлеп тұрды. Һәм тәртип радиосын мына бұл тәртипнің уже исемінен көріліп тұра. Айталы бір, май шүлмәген ешіктер әлі? Тышыннан білгілі. Кирам Абысатиев тәртипні ешлігіндегі шул радиолар білен чағыштырды. Аны мәдәни байлығыбыз сағында тұрушы күш деп те атады. Келішмей мүмкін түгіл, бұшыннан да шулай. Еш болын үшін мұнақшы татарша башқарылған жырлар, енді лекеге бүгінгі ретро жырлар деп те етілі. Еш болын үшін сізгенше керекті деп санайым. Бұғыннан бұғынға келген жырларны яңадан қабатлап, яңадан тамашашыға жеткіген, һәм енді тамашашыға жеткігеш, ешешілерінің да құлағына көңіліне кіріп қала, мұндай концертларны ершарақ кішілерге керек деп санайым, һәм алға таба дәуамлы болсын деп айтасы келе. Фатих Каримнің «Қаңғыраулы яшіл гармон» деген әсерін оқиым. Ол бек данлықлы әсер, бек талантлы yazылған ол. Мен де әйтірге керек бірнеше 100 тапқыр ғана оқығанмындыр енді. Бұл әсеріне мына бүгін еске аларға бұлдым әлі, шыш әсеріне. Хатын yazıp bitirev, başın koluna salır, yazgan şırlarını okuyun. Узган ғасырда республиканың музыкаль тұрмышы активлаша. Аңа 1927 жылда татар тілінде радио тапшырулар шыға башлау. 1937 жылда Тосыр жыр һәм бию ансамблі һәм татар филармониясы ұйыштырылу. 1939 жылда татар опера һәм балет театры һәм шул ук елны халық ижатты йорты ачылу зур этәргеч ясый. Музыка театр белән дә тыгыз бәйләнгән. Бу чорда театрда музыкальлеккә омтыла. Мирхайдар Фәйзинең Галиябану спектакле белән театрда музыкаль жанрга нигез салына. Аның композиторы 13 яшеннән татар драма театрында музыкант булып эшләгән Салих Сәйдәшев исә музыкаль драманың атасы булып тарихка кирип кала. 1930 елларда Мәскәүдә профессиональ белем алган атаклы композиторлар Нәҗип Җиһанов, Фәнис Яруллин, Мансур Музафаров, Җәүдәт Фәйзи, Александр Ключаревларның актив иҗат эшчәнлеге башлана. Аларның иҗатында музыкаль театр, симфония һәм камера инструменталь жанрлар нәтиҗәле үсеш ала. Ул чордагы татар музыка дөньясындагы иң зур казанышлар. Фәнис Яруллинның Шүрәле беренче татар балеты, Нәҗип Җиһановның Алтынчәч, Җәлил, Түлә һәм Сусылу оперлары, Кырлай симфоник поэмасы, Мансур Музафаровның Галиябану операсы, Тукай истәлегенә симфоник поэмасы, Салих Сәйдәшевнең Зәңгәршәл, Казан сөлгесе, Наемчик музыкаль драмалары, Җәүдәт Фәйзинең Башмагым музыкаль комедиясе, Александр Ключаровның Идел симфониясе, Захид Хабибуллинның скрипка өчен язылган әсәрләре һәм башкалар. Татар тамашачысы музыкаль спектакльләрне айрыша да яратып кабул итә. Күптән түгел Чулпан мәдәният үзәгендә Нәкый Сәнбәтнең Мырау Батыр әсәре буенча филармония артистлары башкаруында балалар өчен мюзикл премьерасы булды. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Татарның жыр яратуы сәхнә әсәрләрендә дә чагыла. Мырау Батыр 90-нчы елларда телевизион мюзикл форматында танылган иде. Соңрак аны Әкият Курчак театрда сәхнәләштерде. Хәзер исә чират Казан шәһәр филармониясендә.
Алар бу әсәрне музыкаль спектакль сыйфатында тәкъдим иттеләр. Бу данлыклы әкиятыбыз безнең Мырау Батыр Нәкъи Сәнбәт әсәре күптән 86 елны телевидение төшергән, аның буенча видеомы, фильм, музыкаль фильм булды, бик матур фильм, күп еллар барды эфирдан. Без аны яратып карадык. Үзем уйнасам, хәтта үзем дә уйнадым Мырау Батырны. Менә шуңа күрә Чулпан Закирова миңа мөрәҗәгать итте. Әйдәгез әле шушы яңа идея белән безнең коллектив белән менә шушы Мырау Батырны балалар өчен зур спектакль иттереп әзерлик. Әлбәттә зур эш булды, бик зур эш булды. Яңадан сценарий язарга туры килде, яңадан җырлар язарга туры килде, яңадан музыка бөтен аранжировкаларны язарга туры килде. Бик зур эш булды һәм менә бик озак инде 1 елга якын коллектив белән без биюләрне, җырларны оештырып, менә шушылай спектакль иттереп хәзер әзерләп киләбез. Әлеге спектакльдә тамашачы танылган җырчыларыбызны актерлар сыйфатында күрә алды. Милләттәрвәр әти-әниләр балаларына татар телендәге мюзиклны күрсәтергә ашыкты. Мин инде үзем аю ролен башкарам. Нишләп мине сайлаганнардыр, мин ябык аю булам инде. Үзем аю булам инде. Бик күңелле тамаша. Алла бирсә, бөтен балаларны көтеп калабыз, 6 яшьтән югарыраклар әлбәттә. Тамаша бик кызыклы. Ни өчен дип әйтәсем килә, менә Илдар абый Хәйруллин безнең режиссерыбыз. Инде ул телевизион тапшырып бетінде булды, ул музыкаль спектакль. Бу музыкаль спектакль була хәзер безнең телевизорда караган булса, балалар безнең сәхнәдә карый алалар инде. Сәхнәдә үзенчәлекле, ул инде артка фонда шундый матур яктылык белән үзенчәлекле тамаша булачак, Алла бирсә. Мырау Батыр спектаклендә безнең баш режиссерыбыз Илдар абый Хәйруллин, безнең сәнгать җитәкчебез Чулпан Закирова һәм инде безнең Казан шәһәр филармония артистлары берлегендә безнең балалар студиясе, безнең хореография студия балалары катнашында шундый матур музыкаль спектакль булачак. Шушның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар музыка сәнгатенең үткән юлы, республиканың бүгенге музыкаль дөньясы һәм яңа музыкаль проектлар хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш чельги бурчухне тендже путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.